Bir qorasаң мөселман лагерьлары башка ял итү лагерьларынан бер нәрсәсе белән дә аерылмый диярлек. Саф һавада уеннар, тәмле ашату, дуслар белән аралашу һәм билгеле рәхәтләнеп ял итү. Тик мөселман лагерьларында балалар дөньяви белем белән бер рәттән дини гыйлемне дә үзләштерә. Мин монда кешем белән килдем. Без монда уйныйбыз, намаз укырга өйрәнәбез. Мин бүген мәчет лагерына килдем. Минем белән энем дә килде, һәм дустым Илназ. Без монда дуслар белән аралашабыз, уйныйбыз. Безне тәмле ашаталар, бүләкләр бирәләр. Быел районыбызның 20 мәчетендә 300 бала ял итәр дип планлаштырыла. Укыту программасы Татарстан Республикасы Диния нәзарәте тарафыннан расланган һәм ул 10 көнгә каралган. Әхлак, дин нигезләре, намаз укырга өйрәтү дәресләре, викториналар, уеннар белән үрелеп барачак. Шушы балаларны Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, менә намазлар укытып, догалар өйрәтеп, Коръән хәрефләрен өйрәтеп, Коръән укырга догалар өйрәнәбез, Коръән укырга өйрәнәбез. Сил максатыбыз шушы. Аларны менә мизә Аллаһның ярдәме белән пәйгамбәребез үрнәгендә тәрбияләү. Лагерьдә бала ислам дөньясы үзе кебек үк ислам буенча яшәүче яшьтәшләре белән таныша. Алган гыйлемнәре ярдәмендә әхлагын тәрбияли. Кыскасы, районыбыз мәчетләре сабыйларның җәйге яллары файдалы һәм истә калырлык итеп оештыру өстендә эшләячәк.